Ант таулары авазы радиосы хакыйкать яктылыгы тапшыруын тәкъдим итә. Исәнмесез, хөрмәтле кардәшләр? Һәр кешегә үз гомерендә бик күп тапкыр мөһим карарлар кабул итәргә туры килә. Нәрсәгә таянып эш иткәнен бу вакытта һәр кеше бик ачык аңлыйдыр дип уйлыйм. Берәүләр шәхси файда ягын кайыра, ә берәүләр исә үз теләкләреннән башка бер нәрсәне дә исәпкә алмый. Кайберәүләр дусларының киңәшенә таяна. Яхшы ният белән бирелгән киңәштә ялгыш булып чыгарга мөмкин бит әле. Дөрес карар кабул итәргә тормыш тәҗрибәң, зирәклегең җитмәгәндә нишләргә соң? Безгә алдагы көндә нәрсә булачагын белү бирелмәгән. Киләчәк көннәрдәге уңышсызлыклардан да үзебезне алдан ук саклап куя алмыйбыз. Ләкин бар нәрсәне дә белүче Аллаһы бар. Мәсәлән, сиңа компаниягезнең киләчәктәге эшчәнлегенә йогынты ясаячак контрактка кул куярга кирәк ди. Ничек кенә булмасын, бу очракта син я отасың, я оттырасың. Чөнки контрактның уңышлы булу булмавына икенче якның намуссыз эш йөртүе генә түгел, ә илдә икътисадның тотрыксыз булуы, хәтта дөньядагы сәясәт торышының да йогынты ясауы мөмкин. Ә Аллаһы кул астында булмаган бер генә нәрсә дә юк. Менә ни өчен Аллаһыдан киңәш сораучы кеше зирәк кеше дип атала. Җир йөзендә яшәгән барлык кешеләрдән дә зирәге Сөләйман патша булган. Зирәклекне аңа Раббы үзе күндергән. Патшалыкны кабул иткәндә Сөләйман әле бик яшь булса да, Аллаһыны ярата торган була. Раббы аңа: "Сора, сиңа нәрсә бирим?" ди. "Синең халкың белән хакимлек итү өчен зирәклек бир миңа", ди Сөләйман. Раббыга Сөләйманның җавабы шул кадәр шыйки диелгән Тәуратта. Ул Сөләйманга үзенә кадәрге һәм үзеннән соңгы барлык акыл ияләренең һәммәсеннән акыллырак, зирәгрәк йөрәк биргән. Сөләйманның тормыш юлы ничек булып беткәнен беләсең микән син? Гомеренең соңгы елларында ул Аллаһы сүзен тотмый башлый. Шуңа күрә Раббы аның урынына башка патшаны торгыза. Улына Исраилның 12 кабиләсенең бары берсе өстеннән генә хакимлек калдыра. Шулай Аллаһы сүзенә күндәм булу бик мөһим. Барыбыз да беләбез. Җәннәт бакчасында Адам белән Һаваның Аллаһы сүзен тотмавы аларны Раббыдан айырды. Гынах һәр кемнең йөрәгендә законлы урын яулап алды. Ләкин Аллаһы безгә булган бик мөхәббәте аша җиргә үзенең бердән-бер улын җибәрде. Аның улы безне гынах кулыннан йылып алды, безгә котылу бүләк итте. Беләсеңме, хәтта Аллаһының улы Гайса дә мөһим карар кабул итәр алдыннан һәр вакыт атасының ихтиярын сорый торган булган. Мәсәлән, 12 рәсүлне сайлап алыр алдыннан ул төн буе дуга кыла. Әйдәгез, шул турыда Инҗилне тыңлавыбызны дәвам итик. Гайса Алла каршында дугада төнен үткәргәннән соң, Худайның сөенечле хәбәрен тарату өчен әзерләгән кешеләр арасыннан 12 илче айырып ала. Балыкчылардан ул Петрне, Андрейне, Якубны, Яхьяны сайлап алды. Шулай Филипп белән Бартоломайны, салым җыючы Маттайны, Томны, Алфай улы Якубны, Зелот атлы Шимонны, Якуб улы Яһүдне, соңыннан үзен саткан Яһүд Искариотны сайлады. Гади халык арасында Гайсәгә мәхәббәт көннән-көн арта барды. Ләкин аның гадәти булмаган өйрәтүләренә, һәр кем белән самими дуслыгына халыкның игътибары артуы дин әһелләрен борчуга салды. Шулай да Гайса кайбер фарисейларда да хуплау тапты. Мәсәлән, Гайса турында Шимон үзенең дустына булай ди: "Аның кем икәнен беләсем килә." Син аны Мәсих дип уйлыйсыңмы?
Һәм Шимон Гайсаны төшке ашка кунакка чакыра. Яһүдләр көткән коткаручының ул түгел микәнлеген бик ачыклыйсы килә аның. Гайса үзенең кешеләре белән Шимон йортына килә. Аны хуҗа янына түргә чакыралар. Ягез балалар, барыгыз бар, чыгыгыз. Бала чагага шаярырга гына булсын инде ул. Барда төшке аш башланганны көтеп утыралар иде. Ул нишлый монда? Белмим. Гайсаның төшке ашка бирегә килгәнен ишетеп, шул вакыт өйгә зиначы хатын килеп керде. Кулында исле май салган чүлмәк. Нәрсә эшли ул? Хатын ашыгып Гайса янына узды. Аның аякларын күз яшьләре белән җуды. Үбә озын чәчләре белән сөртте. Шимон үз алдына былай дип сөйләнде. Бу хатын кызның кем икәнен, аның нинди языклы икәнен, чынлап та пәйгамбәр булса белер иде. Хатын чүлмәген ачып, исле майын Гайсаның аякларына агызды. Ул моның белән үзенең Гайсага табынуын белдерергә теләде. Гайса хуҗаның күзләренә карап былай диде. Аның кемлеген беләм, Шимон. Инде хәзер тыңла. Бурычка акча алган 2 кеше булган. Берсе 500 көмеш тәңкә, икенчесе 50-не. Тик бурычларын түли алмаганга күрә, әҗәт аларны кичерә. Кайсысы аны ныграк яратырсың? Мин күбрәк кичерелгәнедер дип фараз кылам. Син хаклы. Күрәсең аны. Иңә килгәч аяк юарга су да бирмәдең. Ә ул күз яшьләре белән юды, чәчләре белән сөртте. Син мине сәламләп үпмәдең дә. Ә ул бер үзлексез аякларымны үбә. Син минем башыма май сөртмәдең. Ә ул аякларыма исле май сөртте. Ни сәбәптән? Чөнки гынаксы күп иде, һәм алар кичерелде. Шуңа күрә аның мәхәббәте зур. Аз кичерелгән аз ярата да. Шуннан соң Гайса хатынга әйтте. Гынахларың кичерелде. Ышануың коткарды сине. Ничек итеп Аллаһыга ярап була микән? Нәрсә белән аның игътибарын үзеңә җәлеп итеп була? Синдә мондый сораулар туганы бармы? Кешеләрнең игътибарын ничек яулап булуы турында һәр кайсыбыз сөйләп бирә алыр иде минемчә. Тышкы кыяфәт, кешеләр белән аралаша белү, эчке хәсият, зыялылык, акыл үсеше дәрәҗәсе тагын бик күп таләпләрне санап булыр иде. Хәтта һәр һөнәр иясенә дә таләпләребез билгеле. Мәсәлән, укытучы акыллы һәм таләпчән, фотомодель озын һәм зифа буйлы булырга тиеш. Кайда гына булмый, идәме, эштәме, урамдамы, һәр кайсыбызны һәр яклап бәялиләр. Иман итүче дигән сүз белән күндәм хылык, тыныч елмаю һәм бер тапсыз үткән тормыш юлы күз алдына килә. Хәтта бик күпләр шул образга охшарга тырышып яшиләр. Ләкин бу кешеләр тудырган образ гына. Кешеләр шулай уйлый. Чынлыкта исә никадәр генә изге булырга тырышмыйк, бу безне Аллаһы каршында изге итми. Чөнки бер генә игелекле эшебез дә безне гынахтан чистарта да, котылдыра да алмый. Бу котылуны безгә Гайса бүләк итә. Иштәсеңме, ул аны бушлай бирә. Гайсаның Аллаһы улы булуына ышанучыга кичерү бүләк итә. Раббы синең гынахларыңның санына, явызлыгына бәя биреп түгел, ышануыңа карап бушлай бирә үзенең кичерүен. Баш аягы белән гынахка батканнарның кичерүгә мохтаҗлыгы үзләре өчен ачыграктыр да әле. Гайса янына килгән зиначы хатын белән дә нәкъ шулай була. Бөтен кешеләрнең үзенә җирәнеп каравын тойган хатын Аллаһыда үзенә кичерү таба. Һәм пычрактан чистарынган күңел сафлыгы өчен рәхмәт йөзеннән ул Гайсәгә иң кыйммәт нәрсәсен, хушбуен алып килә. Хатын яшь аралаш бәхетеннән балкып, Гайсәнең каршына тезләнә. Хушбуе белән аның аякларын майлый, аларны чәч тылымнары белән сөртә. Ташкы кыяфәте һаман да зиначы хатынныкы кебек булса да, эчке дөньясы яңарган, яңадан туган була инде аны. Һәм карагыз, бөтенләй капма каршы хәл. Тышкы яктан тәкъва Шимон үз күз алдында чиста. Димәк ул
Гайсаның кичерүенә мохтаҗ түгел. Гайса бүген дә исән. Хәзерге көндә дә бик күп кешеләр үзләренең гөнаһлары өчен аның кичерүен, ягъни гөнаһ кыллыгыннан котылуны кабул итәләр. Ә син Гайса Мәсихның бу бүләген кабул итәргә теләр идең? Әллә син Шимон кебек кичерүгә мохтаҗ түгелсеңме? Җитдирәк уйлан бу турыда. Дөрес карар кабул итәргә сиңа Инҗил ярдәм итәр. Аны укы һәм Аллаһыдан үз сүзенең чын мәгънәсен ачып бирүен сора. Әгәр бүгенге көнгәчә татар телендә Инҗил китабың юк икән, безгә яз. Без аны сиңа бүләк итеп җибәрербез. Адресыбыз Русия, Татарстан Республикасы 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Шулай ук сиңа бүген тыңлаган Гайса видеофильмында бүләк итәргә телибез. Адресыбызны кабатлыйм. Русия, Татарстан Республикасы 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Сезнең хатларыгызны көтеп калабыз. Нәкъ бер атнадан шушы вакытта очрашканга кадәр сау булыгыз, дуслар. Аллаһының иминлегендә булыгыз. Seni danılıyım, söyleyeyim merhametine. İsmine senin jarlıyım, bildim hakikatine. Işlarың senin iskitgich, olarga min sıklanam. Tatlı sözlerin bilen min her gün sayın tuğlanam. Sözlerini